Без татар шоу-бизнесының барлык яңалыкларын да беләбез дип уйлыйсызмы? Ялгышасыз. Чөнки иң кайнар яңалыклар бары бездә генә. Сәлам дуслар, эфирда шоу-без һәм без башлыйбыз. Бүгенге чыгарылышта Лилия Муллагалиева яңа машинасын нишләткән? Индивага кем 3 бүлмәле фатир сатып алган? Рада сөяркә булган, президентыбыз исә ВКонтакте сайтында теркәлгән. Булар хакында тулырак безнең тапшыруда. Instagram аккаунтында популярлар арасында булган Рөстәм Миңнеханов хәзер ВКонтакте социаль челтәрендә дә популярлыкны яуларга булган. Берничә көн эчендә подписчиклар, ягъни Рөстәм Миңнеханов белән дус булырга теләүчеләр саны 15 меңнән арткан. Тик Рөстәм абый гына аларның барысы белән дә дус булырга ашыкмый. Меңләгән кеше арасыннан ул дусларга бары тик берничә шәхесне генә керткән. Ул да булса коллегалары Чечня Республикасы президенты Рамзан Кадыров, Ярчаллы мэры Наиль Мәхтиев, шоу «Голос» проекты финалисты Эльмира Калимуллина. Артур Салиховларның гаиләсе ишәя. Алия һәм Артур Салиховлар 5 яшьлек уллары Камилгә энекәш алып кайтырга җыеналар. План буенча декабрь аенда көтелә. Яшь гаилә ишәя бара сәбәпле Артур да гел җырлап кына йөреп булмас дип башка һөнәр үзләштерә башлаган. Анысы да калган җырчыларныкыннан әллә ни белән аерылмый. Шулай ук алып баручы, ягъни тамада һөнәре икән. Алып баручы эшенә күптән кызыгып йөри идем. Миңа бик ошый, дип өстәп тә куйды Артур. Şeşkelerinin бар türlüsü, бар sarısı akıları, beyremin bilen kutlarga, kire kızlar, roza şeşkeleri, roza şeşkelerin tutup, kilirmin yanlarına, yaratılımını anlarsın, salsan kaşlarına, kabul etsin şeşkelerim, olsun al kızlarım, böyle gidem şeşkeme bilen, yüreğim yalqınları. Юлда Лилия шәшәкләре төшкән Toyota RAV4 машинасын күрсәгез, кычкыртып сәлам биреп китергә онытмагыз. Кем ул диючеләргә без Лилия Муллагалиева дип җавап кайтарырбыз. Шушы көннәрдә генә җырчы яңа машина алган икән. Үзенчәлекле, башкаларныкына охшаш булмасын өчен Лилия шәшәкләрен дә төшерткән. Креатив автоледины сатып алышы белән котлап, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Гадәтләрне саклыйбыз, авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч пычмак бәлеше тәшереп, икеш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без, бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Авылның йылдызлары, авылны гүл бакча итә, кызларның булганнары, шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Яңа машина урынына фатир. Әлфинә Азгамованың килене Индива Казаннан 3 бүлмәле фатир алган. Хәзер исә анда ремонт эшләренең кызган чагы. Машина алу теләге дә бар, анысы әлегә калып тора инде. Барысын бергә тормышка ашырып булмый ди җырчы кыз. Шунысын да әйтергә кирәк, имеш-мимешләр буенча Азгамовлар гаиләсендә тулылану көтелә.
Күптән түгел Диләрә Илалетдинова образын үзгәртте. Шәшен сарыга буятты. Туганнарыма ошый, ә менә дусларым арасында фикер каршылыклары килеп чыкты. Иң мөһиме бит, миңа ошый, ди җырчы кызыбыз. Шуны да әйтергә кирәк, моңарчы Диләрәнең шәшен бер дә буятканы булмаган. Ой, йылдызлар бүләк итмә әле, нурың сипсен алар күпләргә, мәхәббәтең назлы карашларың алып менсен мине күкләргә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелә, сөюеңне тоеп яшәгәнгә, бер елмая күңлем бөркелә. Җырчы кызрады иләнгән баласы булган ирнең сөяркәсе. Бу ялган түгел, бу сюжет. Нәкъ шундый иштәлектә буласым юк сөяркә җырына ул күптән түгел клип тәкъдим итте. Сценарий авторы да Рады үзе икән. Мондый иштәлектә сценарий язырга аны нәрсә яисә кем этәргәне безнең өчен сер. Ә әлегә клипны карыйк. Сине генә сөям дип хисләремә кагылдым, хисләремә кагылдым. Үпкәләмә, үпкәләмә, белми дисең икән әллә түгел бит син ялгызың. Әйтмә, әйтмә, кирәк түгел, яра салма йөрәккә, гомергә дә бер кемгә дә буласым юк сөяркә, буласым юк сөяркә. Әйтмә, әйтмә, кирәк түгел, яра салма йөрәккә, гомергә дә бер кемгә дә буласым юк сөяркә. Üzgәләнеп әйтә күңел, күрешкәндер без ялгыш, күрешкәндер без ялгыш. Эзләп килмә, юк ялыныма кагылып, кеше ярына аласым килми каргыш. Әйтмә, әйтмә, кирәк түгел, яра салма йөрәккә, гомергә дә бер кемгә дә буласым юк сөяркә, буласым юк сөяркә. Әйтмә, әйтмә, кирәк түгел, яра салма йөрәккә, гомергә дә бер кемгә дә буласым юк сөяркә.
түгел, яра салма йөрәккә. Буласымы юк сөяргә, буласымы юк сөяргә. Әйтмә кирәк түгел, яра салма йөрәккә. Гомергә дә, бер кемгә дә буласымы юк сөяргә. Гомергә дә, бер кемгә дә буласымы юк сөяргә. Буласымы юк сөяргә. Шаулап гөрләп артистлар көне булып узды. Безнең татар эстрадасының җырчылары да әлеге бәйрәмнән читтә калмады. 30лап кеше, өстәл тулы ризык, яхшы кәеф һәм җыр моң. Кызганычка каршы ничек кенә теләсәк тә без сезгә әлеге мәҗлестә нәрсә булганын сөйли алмыйбыз. Ә менә кеше күзенә яраклы фотографияларны сез инде күрдегез. Дуслар, сез вегетарианнарга ничек карыйсыз? Һәм моңа ничек килергә? Ә йога белән шөгыльләнүне нәрсәдән башларга? Әлеге сорауларга җавапны җырчы Гөлназ Сираева бик яхшы белә. Кайнар репортажыбызда ул серләрне сезгә дә ачыр. Карыйбыз. Исәнмесез, кадерле телевизор караучылар. Бүген бездә кунакта татар эстрадасының иң серле җырчыларының берсе Гөлназ Сираева. Сәлам, Гөлназ, ничегрәк кәефләр, ничегрәк килеп җиттең Казанга? Сәлам, Нияз, кәефләр яхшы, бик җиңел генә килеп җиттем Казанга. Хөрмәтле дуслар, инде игътибар иткәнсезләр, без бүген менә шушылай ял аяклы басып торабыз шушындый залда һәм инде кайбер соңгы мәгълүматларга караганда Гөлназ Сираева мәш килеп йога белән шөгыльләнә башлаган диләр. Гөлназ, бу чыннан да шулаймы? Ничегрәк килеләктең син? Чыннан да йога белән шөгыльләнәм, инде бер 3 ел. Мәш килеп димәс идем инде, атнага бер 3 тапкыр гына. Менә беренче чиратта нәрсәдән башлана ул йога һәм безгә менә бүген күрсәтеп китерсең инде кайбер күнегүләрне. Йога белән беренче күнегүгә килгән кеше нәрсә эшләргә тиеш һәм нидән башлана ул? Иң беренче чиратта коврикның уртасына утырабыз. Нәрсәдән башланар ул хәзерлек, нәрсә эшләргә кирәк хәзер? Бөтен шит, ят уйларны читтә калдырырга кирәк. Казан пробкаларын, бәрәңге бакчаларын, анда тагын нәрсәдер кайнатуларны. Бөтен әйбер читтә калырга тиеш, һәм без бары тик үзебезнең практика турында гына уйларга тиешбез. Күзләрне йомарга кирәк. Күзләрне йомабыз һәм бер 2-3 тапкыр сулыш алабыз. Күңел тынычланды. Хәзер инде без әзер кайбер күнегүләр ясарга, менә иң беренче күнегүләр булып син нәрсәләр эшлисең, нәрсәдән тора ул һәм ниндирәк ысуллар дип әйтик, ниндирәк методлары бар. Әйдә, бастык. Әйдә, иң беренче врикшасаны ясап карыйк әле. Әллә нинди авырсызда йөрү. Бу балансны яхшы тотар өчен поза. Тагын бер әйберләсәбез дә. Ага, давай. И менә бар шундый теге король йоги падмасана дип атала ул. Йога короле позасы булачак. Ну инде иң авыр позалардан санала. Син ничегрәк килеп беләктең әлеге өлкәгә? Кем сине алып килде? Үзең бардыңмы, кызыксынып килдеңме? Ничегрәк булды моның тарихы? Йога белән инде әллә кайчаннан шөгыльләнергә теләк бар иде. Ну бит һаман дөнья куабыз, вакыт юк. Һәм менә ниһаять 3 ел элек мине иптәш кызым алып барды бер йогага, миңа бик ошады. Шуннан бирле мин шөгыльләнә башладым. Йога минем өчен инде ул физик сәламәтлек, ул рухи сәламәтлек, ул җан тынычлыгы. Менә йогага барып кайтсам, минем шундый күңелләрем булып, кәефләрем күтәрелеп кайта инде. Сен андай әйтүчеләр булмадымы? Син нишләп йөрисең син ул йогага? Сектага эләккәнсең бит, дип андай фикерләр чыкмадымы? Юк инде, әлбәттә, нинди секта булсын. Но йоганың бик күп төрләре бар бит, әйме? Йоганың әллә анда 50 түре бар аның. Менә мин шөгыльләнгән йога ул Айенгара. Йога сүзе астында кайбер секталарда шөгыльләнәләр. Алла сакласын андыйлар белән. Ерак йөрсен безнең юллар. Ну, беренче килгәндә куркмадыңмы соң теге һәрвакытта бит беренче тапкыр килгәндә теге куркурак барасың, кая барып нишләтерләр микән дип, юк куймаслар микән дип. Юк, беләсеңме, Нияз, мин йогага барыр алдыннан
Biz bit инде хәяттәге белмәгән әйберне бөтенсен интернеттан укыйбыз. Интернетта бик күп отзывлар укыдым. Йога менә кешенең тормышына ничегрәк тәэсир иткәнен. Her çiçeknin üstüsü var, her çiçeknin üstüsü. Tatlılıkta, birgelikte, tuğanlıklarının küşü, şul tuğanlıklarının küşü. Alma başta al çiçekle, köksürinde kök çiçek şul. Tuğanlarım şul çiçektey, bulsun sizin kileşek. Гаиләң ничек кабул итә, әтиәниләрең кабул итә синең шушы тормышыңда яңа шөгыль барлыкка килгән? Гаиләм минем ирем бик әйбәт кабул итте аны. Мин 1 ел чамасы йогага йөргәннән соң, ул да миңа кушылып йогага йөри башлады. Ничегрәк син ирегә күндердең әлеге үзең белән бергә шушы күнегүләргә йөрергә? Бәлки миндәге үзгәрешләрне күреп, ул аның шул роль уйнагандыр. Аның йога белән шөгыльләнә башлаганда. Гаилә белән йөрисез инде хәзер. Әйе, хәзер гаилә белән йөрибез. Мөмкинчелеккә карап инде, кайсы бер вакыт. Менә синең бит инде көнлек концертлар, гастрольләр, юлда булганда ничегрәк менә туктап, махсус теге туктап шөгыльләнәсеңме? Гостиницаларда да ниндидер күнегүләрне, кыска күнегүләрне ясап алам. Беләсеңме, даже бар ул йога за рулем дигән йогаларда бар анда төрле рульгә тотынып бераз үзеңне хәрәкәтләндереп аласың. Бу менә Шанлы Казан арасы бик еш йөрим бит инде мине 220 километр. Тәнне нык булай итеп катып кала, тәннәр. Аннан соң әлбәттә инде йогага барырга кирәк. Шул сәламәт яшәү рәвешенә күчеп, инде син ит ашамый башлагансың, рус әйткәндә вегетариан ризыклар белән тукланасың дип без беләбез. Менә моңа син ничегрәк килдең? Авыр булдымы ул менә ит ашаудан баш тарту? Моның тарихы ничек? Йога белән шөгыльләнә башлагач, 1 ел үткәннән соң да инде булды бу хәл. Ничектер үзеннән үзе ит ашыйсы килми башлады менә. Шулай дип әйтер инде. Гомумән мин бала чактан ук ит яратмый идем. Мине әти-әниләр, ну пожалуйста, кызым, менә бу ак кына җирен тавыкны аша, инде аша, менә теге уговаривать итеп кенә ашата иделәр миңа. Сорап иде. Сорап инде, менә үсмисең бит, куркытып шунда. Минем гомумән үземнең ит ашарга шундый нык зур потребность юк дип әйтергә мин. Хәзер инде мин аны гомумән ашам. Сизмим дә мин аны ашыйм, ашамыйм. Тормыш иптәшеңдә йөри башлады идең, ул да хәзер ит ашаудан баш Юк. Ул самый настоящий мясоед, итне бик ярата. Һәм бәләкәй чакта да шулай яраткан. Юк, ул иттән баш тартмады. Син әйтмисеңме соң менә ит ашасаң теге ничектер җиңеләеп китәсең, әйдәгән син иттән баш тарт дип. Ул бит инде сезнең аннары гаиләгәннән акча ягына да экономия булыр иде, икегез дә гаиләгез белән ит ашамый башласагыз. Юк инде, ансы әлбәттә аның эше, ит ашыймы ул, ашамыймы. Бәлки күпмедер вакыт үткәч ит ашамыйм дигән карар кылыр үзе өчен инде. Гаиләдә димәк, икегезгә ике төрле аерым ризык пешерергә туры килә дигән сүз. Син үзең аерым итсез әзерлисең, димәк, тормыш иптәшең инде тормыш иптәшеңә итле ризык әзерләргә сиңа туры килә. Менә бу сорауны миңа күпләр бирәләр, ничек соң бу бит бик кыен. Беләсеңме, бик җайлы ул. Ну, мәсәлән, пешерәсең, мәсәлән, гречка ит белән, кара бодайында ит белән, әйме? Мин аның кара бодайын аерым пешерәм, итле подливын аерым ясыйм. Гречкасын менә үзем ашыйм, ансын гына әйренмә подлив белән. Нәкъ шул ук әйберне була эшләп рис белән дә, бәрәңге белән дә. Бик җайлы. Тынычландык дидек микән, сөюне озаттык та. Синнән күбрәк мин бәхетле булганмын ул вакытта. Минем өчен тугансың бит, иң кадерлем дөньяда. Бигрәкләр дә кыен миңа, кыен микән сиңа да. Югалткач кына аңладым, синсез ата таңнарым. Югалткач кына аңладым, синсез яши алмауга. Башка белән бу кадерле кит алмам күк кабынып, яшәрме
Менің шул бірге шоқны Хаман сағынып Минем үшін туғансың бит Ең қадірлім дүнияда Бигерәкләрдә қиын миңа Қиын микен сиңа да Юғалқаш аңладым Сенсіз ата таңнарым Юғалқаш аңладым Сенсіз яши алмауым Минем үшін болғансың бит Ең қадірлім дүнияда Бигерәкләрдә қиын миңа Қиын микен сиңа да Юғалқаш аңладым Сенсіз ата таңнарым Юғалқаш аңладым Сенсіз яши алмауым Юғалтқаш аңладым Сенсіз яши алмауым Сенсіз яши алмауым Сенен қызықсынып сұраучы башқа жыршылар да жоқ. Мына сен бетінде йога белән шөгыльләнәсең, безнең дә генә бар әле шушы йогаға ничегрәк ул дип кызыксынучылар юкмы мына коллегаларым арасында? Бар, қызығушылар бар. Исемнәрен әйтимме? Исемнәрен дә әйтсәң була, бәлки алар үзләренең куркуларыннан туктап баралар. Мәсәлән, Ләйсән Гимаева әйтте, йогага барып кайттым, йөрдем, миңа бик ошый диде. Менә бу иң беренче мин йөрдем инде, миннән күргәндер дип уйлыйм мин. Аннары менә Эльмира Нагимова әйтә, кайчан барабыз инде синең белән йогага дип. Һәм менә аның белән дә барачакбыз әле без, Аллаһы буйырса. Бер шөгылең йога булса, тагын икенче шөгылеңебез беләбез. Син әле уста сөйләшү дәресләрен тәмамлагансың, хәзер синең хәтта дипломдагы бар икән бу өлкәдә. Син ничегрәк килеблектең һаман да шушы килеблек дигән сорау. Иншаллада таптым шундый курслар, миңа тәкъдим иттеләр дөресрәге. Шунда йөрдем бер 3-4 ай. Бик ошады. Берәр тизәткечне әйтеп күрсәтеле. Ничегрәк ул синең башкаруда ничегрәк әзерләндең, ничегрәк синең килеп чыга ул. Миш башында бишмәче, бишмәченең бишбашы, бишмәченең бишбашына ишелмәсен миш ташы. Бик зур рәхмәт Гөлназ синең безнең тапшыруга килгән өчен, шушындый уникаль һәм хәтердә калдырган күнегүләр күрсәткәнең өчен. Уңышлар сиңа телибез. Бик зур рәхмәт, Нияз. Йога белән шөгыльләнегез, сәламәт булыгыз. Бүгінгі біздің шулар. Әсіз дуслар біздің ВКонтакте официаль төркемебезгә кушылырга һәм Инстаграмдагы аккаунтыбызга язылырга онытмагыз. Аларның сылтамаларын сез хәзер үз экраннарыгызда күрәсез. Һәм исегездә калдырыгыз. Татар шоу-бизнесының беренче яңалыклары бары бездә генә. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.